Казанда куркынычсыз тәгәрмәч дигән 27-нче республика конкурсы дәвам итә. Финалда районнардан җыелган яшь инспекторларның 18 командасы катнаша. Алар юл хәрәкәте кагыйдәләрен белүдә, беренчел ярдәм күрсәтүдә имтихан тота. Велосипедны фигуралы йөртүдә осталыкларын күрсәтә. Өләйсән юлда йөрү кагыйдәләрен өйрәнү, велосипедны фигуралы йөртү белән күптәннән мавыга. Беренче ел инде ул яшь хәрәкәт инспекторы исемен йөртә. Узган елгы куркынычсыз тәгәрмәч Бөтенроссия конкурсында җиңүче булды. Я узнаю очень много нового. Моңа кадәр мин юл хәрәкәте кагыйдәләре турында берни дә белми идем. Күп нәрсәләрне өйрәнергә туры килде. Хәзер инде кагыйдәләрне кайбер өлкәннәрдән дә күбрәк беләм. Республика этабы алдыннан яшь инспекторлар шәһәр һәм район конкурсларын узды. Финал этабы катлаулырак диләр. Барлык белемнәрен, осталыкларын күрсәтергә кирәк. У меня цель выиграть республику. Максатым республикада җиңеп, Россия, Европа ярышларында катнашу, команданың иң көчле булуына ирешү. Юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча белемнәрне, беренче медицина ярдәме нигезләрен күрсәтергә, кагыйдәләр буенча велосипедны фигуралы йөртергә, иҗади конкурста катнашырга кирәк. 20 тысяч детей сейчас участвуют в этом движении, конечно. Хәзер меңләгән бала бу хәрәкәттә катнаша. Яшь инспекторлар юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалый. Балаларның үз үрнәкләрендә юл хәрәкәте кагыйдәләрен ничек үтәргә кирәклеген күрсәтүләре башкалар. Шул исәптән кайбер өлкәннәр өчен үрнәк булып тора. 3 көн дәвамында катнашучылар үзләренең теоретик һәм практик осталыкларын күрсәтә. Җиңүчеләр республика данын Бөтенроссия этабында яклаячак. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Лилар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.